Корона деген конкурс оюштурулар. Шуга мен дә бер кызык хәл вакыйганы һөйләйм дип уйланым да, кызлар, һезгә һөйләп алайм әле. Менә бүген миңа килгәндәр әхирәтләрем хәл белергә. Инсе билдәле Баязитова Хафиза белән өләсәй мәктәбенең әүзем өләсәе Хәбибуллина Сәбилә. Уларга һөйләп алайм әле ошо хәл вакыйганы дип. Ибәрлек мул корама конкурсына юкмы? Был Әбел районының Хәлил авылында булган кызлар был вакыйга. Унда Шәмсибану Расколова дигән алдынгы данлыклы хансы яшәне. Яшәгән инде, мин аны үзем күреп белмәйм. Бер генә малай менән шәп булган инде. Ибәрлеләр теленнән дә, кулыннан да килгән ханслар булды бит менә шулай бөтен республика билдәле. Шулай итеп һәвәтемсә яшәп атканда бага күрше авылдан яусы килеп төшә. Бер ир безнең хатын үлеп киткәндә, 3 балага калган, шул хатын эзләгәндә, уга әйткәннәр инде менә Шәмсибануга барып, ул шәп булды. Шуннан һөйләшә утыра торгас, Шәмсибану тегеннән сора куйган инде. Менә һин яусың да, әнишләп ул үзе килмәне ул дип. Шуннан теге әйткәнде, шул мин үзем инде дигән. Буның җавабы теге охшап калганда, җавабы гына түгел, үзе охшагандар инде, риза булган Шәмсибану. Шул эшен бөтереп, хәерләрен тапшырып, Кискә районына юлга чыкканнар инде, Әбдрәш авылына, 33 километр онда авыллар араһы. Һуң гына килеп yetkәндәр, балалар йоклаган булгандар, йокларга яткандар, иртәнсәк иртә менән ир эшкә чыгып киткән. Бул торганда балаларның торуына самавырга ятып, иртәнге сәйдә әзерләй башлаганда 4 менән 4 балага өстәл әзерләп бетүгә балалар тора башлагандар инде. Берәү торган, икәү, өчәү чыгып торалар, һавла карышып шул гына юнырга чыгып китәләр. 4, 5, 7 егет бала аптырган, күзләре шар булган. Өчәү дигәннең урынына иң арактан бер 15 яшьләрдәге малай, бер 3 яшьләрдәге күтәреп килеп чыккандар инде, буның күзе 4 булган. Ине еларган, көләргә белмәгән, өчәү дип алдаган балалар 10 булып чыкканнар. Нимәшләргә белмәй, йәлләгән дә ят кенә һүнеп барган самавырны тотып салонга чыгып киткән. Нимәшләргә бу, калай торга дип. Шуннан шул вакыттагы малай, өлкән малай, апай, менә бездә самавырда шулай дип бер кулда танк туган китә ул дип итек бергән. Шуннан нишләһен, калган, кайтып китмәгән, калган, яшәп киткәннәр. Үзенең бер балаһы, моның 10 балаһы менән 11 баланы аякка бастырып, аны авыр замандарда кеше итеп һәр беренә өйдәр халып, иң өлкән улдары гына Сибайга яшәгән судья булып озак еллар, калгандарына бөтәһендә шул үзләренең эргәһендә үстергәннәр инде. Матур яшәйләр. Менә мин шуны һөйләр алдыннан шалтыратып карашкайным. Мөхтәр бабай менән Шәмсибанова әһле лә бар, малайлары, балалары без шул бер урам булып яшәп яталар. Менә шундай да хәлләр була. Шундай герой әсәйендә бит асылында. Шулай вакытта